Исәнмесез, балалар? Онлайн мәктәптә сезнең белән кабаттан очрашуыма мин бик шатмын. Без бүген югары һәм түбән тавышлар турында сөйләшербез. Музыкаль тавышлар төрле булырга мөмкин. Югары, уртача һәм түбән. Югары тавышлар җиңел, нечкә, алар биеккә үрелгән кебек. Нечкә тавыш белән тычкан, чиби чыелдый, кошчыклар сайрый, гөрләвекләр ага, ширки безелди. Әйдәгез әле, песи баласы кебек җырлап карыйк. Мияу, мияу, мияулап, песи килде сөт сырап. Түбән тавышлар нинди икән? Алар калын, тупас, авыр, аска төшеп яңгырыйлар. Түбән тавышлар белән аю, фил ыңгыраша, күк күкри, ташлар төшә. Аларны җырларга бик авыр. Әйдәгез, аю кебек җырлап карыйк әле. Аю килә лап, лап, бөтен җирне тап, тап. Тавыш калын, авыр яңгырый. Балалар, түбән һәм югары тавышлар арасында нәрсә урнашкан икән? Ул безнең уртача тавышлар. Уртача тавышлар белән төлке, бүре, тавык, каз тавыш чыгара. Төлке булып җырлап карыйк әле. Мин матур, мин чибәр, үзем бик тә хәйләкәр. Менә шундый тавышлар безнең. Ә кеше тавышы иң тылсымлы. Без сезнең белән югары, түбән һәм уртача тавыш белән сөйләшә һәм җырлый алабыз. Дусларым, бу уен коралларын таныйсызмы? Әйе, менә бу безнең металлофон. Тыңлап карагыз әле. Тагын бер. Нинди тавышлар уйнадым мин, балалар? Башта түбән тавыш яңгырады, аннары югары, аннары уртача. Металлофон безнең тимер пластиналардан тора. Мин сезгә алдагы шигырьләрдә ни өчен бу уен коралы металлофон дип аталганын сөйләгән идем. Исегезгә төшерегез әле. Металл ул тимер дигән сүз, фон тавыш. Игътибар итегез. Озын пластиналар безнең түбән тавыш бирә, кыска пластиналар югары тавыш, урта пластиналар уртача тавыш бирә. Тагын бер уен кораллары, балалар. Ул безнең тургайлар дип атала. Моны да сезгә күрсәткәнем бар иде. Һәрбер уен коралы бер генә тавышлы. Иң озыны түбән тавыш бирә, иң кыскасы югары тавыш. Ә хәзер уен уйнап карыйк. Мин сезгә тургайларда уйныйм, ә сез танып белерсез югары, түбән яисә уртача тавышларны. Нинди тавыш булды бу? Әйе, дөрес. Түбән. Тагын. Бусы. Әйе, югары.
Нинди тавыш? Түбән, бик дөрес. Абысы? Нишке? Әфәрин балалар, булдырдыгыз. Тагын бер уен. Рәсемгә карап бел. Кемнең тавышы түбән? Кемнеке югары? Кемнеке уртача? Беренче рәсем. Әйе балалар, бик дөрес. Тавыкның тавышы түбән, чибинеке югары. Тагын бер рәсем. Бик дөрес. Этнең тавышы түбән, кешекнең тавышы югары. Өченче рәсем. Әйе, бик дөрес балалар. Әти аюның тавышы түбән, аю баласының тавышы югары. Әни аюның тавышы уртача. Тагын бер рәсем. Әти, әни һәм бала. Әтинең тавышы түбән, дөрес. Әнинең тавышы уртача, баланың тавышы югары. Әфәрин балалар, булдырдыгыз. Хәзер гадәттәгечә әкият. Борын заманда, кешеләр дә булмаган чакта, бер патшалыкта яшәгән булган ди тавышлар. Берәүләре агачның яфракларында, икенчеләре болытта, өченчеләре чәчәкләрдә, кайсы берләре инештә, аю өнендә, төлке оясында урнашкан булганнар. Бер-берсен күрмичә, белмичә яшәгәннәр. Көннән бер көнне патшалары иң яхшы җырчы саллау конкурсын игълан иткән. Шуннан соң күңелсезлекләр башланган да инде. Тавышлар көне-төне шөгыльләнә башлаганнар. Берәүләрнеке кычкырып җырлаганнан соң тавышлары да бетә башлаган. Бер заман музыка иленнән тылсымчы килеп, бөтен тавышларны дуслаштырып, хор оештырган. Бу фикерне барысы кабул иткәннәр һәм көн сайын бергә җырлый торган булганнар. Менә көтеп алынган конкурс көне җиткән. Җырлаулары ис китмәле булган. Жюри агзалары бик югары бәя биргәннәр буларга. Һәм теләсә нинди теләкләрен үтәргә вәгъдә иткәннәр. Тавышлар уйлашып, шундый җавап биргәннәр. Без соңгы вакытларда бик дуслаштык, берләштек, бер-беребездән башка яши алмыйбыз. Зинһар өчен безгә зур, матур үй төзеп бирегезче дигәннәр. Жюри агзалары тылсымчыга мөрәҗәгать иткәннәр. Тылсымчы таягы белән сөлтәве булды. Пианино дигән иләре барлыкка килде дә. Калын, түбән тавышлар сул якта урнашты. Нишкә югары уң якта. Уртада урта тавышлар. Һәм инде тавышлар бергә дус тату яши башлаганнар. Менә шундый әкият балалар. Бүгенгә шул. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.